яңараға ибір әйтәсем килде минем бу юлы. Һәм мин таптым ул яңалыкларны. Менә шушы китапларымны язган вакытта, әйтик, Шыңгыз Айтматовның әнисе турында китап язганда, ана китабын язганда, мин бик кызыклы бер фактка туры килеп чыктым. Баксаң, Шыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә апа бит инде, татар хатыны. Шуның бер туган абые Сабирҗан Ишбуби мәдрәсәсендә укыган. 2 ел буе, әле ул бит Кыргыз ягында туып, 1890 елны туган, ягъни шул димәк ки дәрәҗәле булган Буби мәдрәсәсе үзенең баласын теләсә кайсы Европа илендә укыта алырлык бай Хәмзә абзый баласын Буби мәдрәсәсенә китереп куйган улын. Һәм шушы Буби мәдрәсәсендә алган белем белән шушы Сабирҗан Европага чыгып китә. Берлиннарда укый, югары белем ала. Әмма аны 34-нче елны шәхес көлте вакытында атып үтерәләр. Бу турында истәлекләрне аның кызы Асия апа язып калдырган. Мен аларны сөйләдем, менә белеп торыгыз, сезнең мәдрәсәгездә Шыңгыз Айтматовның нәселе укыган, ягъни әнисенең абыйсы, бер туган абыйсы укыган дип аларны сөйләдем, халык бик кызыксынып кабул итте. Һәм мин Хади Атласы турында китап язгач, менә ул китабым монда ята. Хади Атласының Ишбуби авылы белән бәйле якларын ачасым килде. Беренчедән, Ишбуби авылында Хади Атласының бер туган апасы зиратта кабердә ята. Һәм Хади Атласы Салавкиларда, Архангельскида сөргәндә вакытта шушы бер туган апасы Хәлимә абыстай 5 ел буе аңа ашарга җибәреп тора. Каклаган казлар, сары майлар, акчасын имез, сухарилар киптереп, ана үзләренә дә бит ашарларына ире үлеп китә. Һәм хат языша алар. Бүгенге көндә Хади Атласының 16 хаты саклана. Хәлимә абыстайга язган. Хәлимә абыстайларны сакламый, чөнки аны тинтигән вакытта ул хатларны алып чыгып юк иткәннәр. Атласы язган хатлар саклана Хәлимә абыстайда. Хәлимә абыстайда зиратта ята. Менә шушы изге хатын Хади Атласыны ачлыктан коткарып калган. Бу булды бер. Икенче Хади Атласы Мөхлисә Буби белән соңгы тапкыр очрашкан вакыйга тап булдым мин. Ягъни Мөхлисә Буби бит инде шушы 3 бер туган бубилар бит инде алар Габдулла, Убайдулла, Мөхлисә Буби. Безнең халык күбрәк Мөхлисә Бубине белә, аны атып үтерәләр 37нче елны, аның Габдулласын да атып үтерәләр 38нче елны. Шушы Мөхлисә Буби Уфада казыя булып эшли диния нәзарәтендә, һәм Хади Атласы төрмәдән кайткач эш таба алмый Бөгелмәдә. Һәм китә бер кеше белән Уфага. Риза Фәхретдинов әле исән ул вакытта һәм Мөхлисә Бубиларда төн кунып чыгалар. Гыйнвар айы 34нче елы име кунырга урын юк. Шушында Мөхлисә Буби аларга төне буе мөфтиләрнең аш икәнлеген, ашарлыкларын, юклыкларын, авыр тормыш турында сөйли. Мин буларны кайдан белдем дисәгез, Хади Атласыны кулга алгач соңгы тапкыр 36нчы елны аннан кыйный сорау алалар. Менә шушы сорау алу, допрос беркетмәләре минем кулыма килеп кирде, аның оныгы аша. Хади Атласы белән барган кеше сата Хади Атласыны. Алар ди, Мөхлисә Бубида кунганда да ди, Риза Фәхретдин бүлмәсендә ди, татар дәүләте төзү турында сөйләшеп утырдылар ди. Туран дәүләте төзү турында ди. Шушы җитте органнарга. Шулай итеп Мөхлисә Буби белән сөйләшкәнне анасы Мөхлисә Бубиның үзенә дә җинаять ачалар. Риза Фәхретдинов үлеп кутылып кала төрмәдән. Хади Атласыны атып үтерәләр, үзегез беләсез. Менә шушы истәлекләрне миңа сорау алу кагазларынан булса да тартып чыгарга туры килде, мин моны халыкка сөйләдем. Һәм Хади Атласы ул шушы мәдрәсә, мәктәпләр өчен атып үтерелгән кеше бит. Беренче булып Буби мәктәпләрен яклаган, мәдрәсәләрен яклаган, мәдрәсәләрдә татар теле укытуны яклаган. Һәм мин Хади Атласының 1906 елны чыккан китабыннан үземтәләр китердем. Менә тыңлагыз дидем. Буби мәдрәсәсен 11нче елны туздыралар дидем. Хади Атласы әле 6нчы елны язып чыгарган яңа низамнама яки гөләмәләребез дигән китабында туганнар, сак булыгыз. Безнең мәдрәсәләребезгә урыс телен кертергә җыеналар. Бу бит хәреф алмаштыру гына түгел, бу милләтне алмаштыру булачак. Хәрефне алмаштыру, телне алмаштыруга китерәчәк. Телне алмаштыру, милләтне алмаштыруга китерәчәк дип 100 ел элек әйткән дидем. Нәкъ 1906 елны чыган китабы, 9нчы елны аны төрмәгә утырталар шушы китабы өчен. Менә әйтәм, 100 елдан соң килде безнең башыбызга бу бәла. Халыкка кычкырып укыдым шушы урыннарын. Җәмәгать мәйтәм, сез иге хакына авылыгызда урысча укытып атасыз. Шушының өчен үлдеме? Мөхлисә Буби, Габдулла Буби, Хади Атласы мәйтәм шушында килеп авылыгызда намазлар укыган. Шушының өчен үлделәрме?
Еге милләтне әйләнеп барабыз бит. Чөнки мин белештем, хәтта шушы данлыклы Ишбуби авылында башлангычта гына татарча укытыла икән. Калган фәннәр бөтенесе русча. Ну әйттеләр, география белән биологияны ике телдә интегәләр дип. Ягъни ике телдә булмый ул. Чөнки дәрес 45 минут, син аны я урысча, я татарча. Аны инде хәзер хәйләкәрләнәләр, имеш таҗик балалар укый, имеш урыс балалар. Ни өчен таҗик балалары килә, әгәр башка авыллардан? Чөнки урысча укытканга кызыгып киләләр. Менә хәзер алар аргументка әйләнә, дәлилгә әйләнә башлады. Монда бит башка милләт балалары да бар. Менә мин аңа бик әрнедем. Бездән әманәт дидем. Без сезгә бик хәтеребез кала дидем шушындый билгеле авылның русча укытып ятуыгызга. Татарча күчмәсәк милләт бетә дип шушы сүзләремдә әйтеп кайттым.